Узак еллар өлкәннәргә социаль хезмәт күрсәтүче Зилә Җәлилова алар белән бергәләп тормыш авырлыкларын җиңә, ялгыз яшәүчеләрнең тормышларына ямь кертә. Тәскирә апа Вәлимөхәммәтованы ул аеруча якын итә. Тыл ветеранына һәр килгәндә токмаш басып, өйләрен җыештырып, хуҗалык эшләрендә дә ярдәм итеп китә. Үз эшемне бик яратып башкарам. Башта безнең 6-7 кешеләр булды инде башлыктагы елларда. Әбиләремне яратып эшлим инде мин. Аларга ярдәм итәргә тырышам. Зилә апа Азнакай районының Камышлы авылы кызы. 10нчы сыйныфны тәмамлагач, мәҗбүри колхоз эшенә сыер савырга билгеләнгән кызның 1 елдан тоткындагы вакыты төгәлләнә. Туганнарына кунакка килгән Мөслим егете Зиләгә бер күрүдә гашыйк була. Шулай итеп 19 яше чак тулган кыз ир хатыны булып куя. Зилә апаның Мөслимгә килен булып төшкәненә дә быел төгәл 35 ел вакыт узган. Үзенең туган кебек килә инде ул. Әйбәт итеп җыештыра, ашарларга әзерләшә. Кызлар тәрбиясендә яшим инде. Шулар белән бергә эшләшә ул. Тыңлаучан, чиста. Үзенең карамагында булган әбиләргә үз әнисе кебек карый Зилә апа. Алар урынына үз әниеңне куеп карарга, алар тормышы белән яшәргә, аларча уйларга да кирәк кой чагында ди олы җанлы райондашыбыз. Әбиләр өчен инде без психологта буларга кирәк, бөтен әйберне белергә кирәк инде юридический яктан да. Аларга ничек дип әйтим? Подход таба белергә кирәк инде. Һәрберсенә үзенчәлекле бит инде олы кешеләр. Аларга менә мин белмим инде, миңа барсы да әйбәт әбиләр туры килде инде. Өлкәннәр өчен социаль хезмәткәр сер сандыгы, киңәшче. Бик еш кына ул аңа күңел кәсәсен дә бушата. Социаль хезмәткәр булыр өчен яшәү зирәклеге дә мөһим. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.